Мәхәббәт үч төргә бүленә. Беренче төрі Аллаһ белән бер рәттән, ягъни бер тигез кемне дә булса сөю. Бу инде зур ширк. Аллаһ Раббыбыз утта янучылар әйтерләр ди. Аллаһ белән ант итәбез. Сезне Аллаһ белән тиңләштергәндә без чын-чынлап адашканнардан булганбыз икән, ягъни яратуда. Шулай ук Аллаһ Субханаху ва Тааля әйтә, кешеләр арасында бар шундыйлары, кемнәр Аллаһка тиңдәш китерәләр. Ягъни Аллаһ белән бер дәрәҗәгә куялар, тигезлиләр. Һәм алар бу тиңдәшләрен я инде Аллаһны яраткан сыман яраталар, я инде Аллаһка караганда да күбрәк яраталар. Я инде шушы тиң киңтергән нәрсәләрен яратып, Аллаһны бөтенләй яратмыйлар. Бу олы ширк һәм бу мәхәббәтнең беренче төрі булды. Мәхәббәтнең икенче төрі ул да булса Аллаһ ризалыгы өчен ярату. Мондый сөю барлык кеше өчен дә ваҗиб булып тора. Һәм бу сөю иманның иң көчле чагылышы, бәйләнеше булып тора. Өченче төр мәхәббәт ул да булса табигый мәхәббәт. Мисал өчен әти-әнинең баласына, баланың әти-әнисенә булган мәхәббәте, шулай ук ир-хатынның бер-берсен яратулары һәм башкасы. Әгәр Аллаһка карата булган мәхәббәттән алда тормаса, бу төр сөюдә, ягъни табигый мәхәббәттә проблема юк.